Тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Абдрахманов Камил Мияссар улын чакырып алам. Бүген 1 февраль көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Рушания, улы Илгиз, килене Эльнара, оныклары Амир һәм Залина, кызы Рима, кияве Зульфан, оныгы Рамина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1964 елның 1 февралендә Иске Кулатка районы Бахтиевка авылында Абдрахмановлар гаиләсе, бабабыз Мияссар, әбиебез Сирурның беренче көтеп алынган, яраткан уллары туа. Тырыш, тыйнак, хезмәт сөйшән гаиләдә тәрбияләнүе аның алда сабыр, йомшак холкына нык йогынты ясый. Гади авыл баласы булып энесе Абдулхалим, сеңлесе Гөлфия белән бергә үсеп, әти-әниләренең олы ярдәмчеләренә әйләнәләр. Бахтиевка авылы мәктәбендә укыганда яратып спорт белән шөгыльләнә. Футбол, волейбол, хоккей дисеңме, барысына да бик теләп йөри ул. Өстәвенә, әтисе сыман ук, кечкенәдән ук техника ярата. Шуңадыр, әткәсе эзләреннән атлап үз гомерендә техника белән бәйли. Бүгенге көндә дә төзүчелек тармагында экскаватор артында Мәскәүдә хезмәт куя. Әйтергә кирәк, мәктәптән соң ул авыл хуҗалыгы техникумында терлекчелек тармагы буенча һөнәри белем ала, әмма барыбер үз тормышын техника белән бәйли. Бәлки моңа әтисенең насихатлары итәргәннәрдер. Хәрби хезмәтен дә ул Салкын Якутияда, Саха Республикасының Тикси эшчеләр поселогында намуслы килеш үтәп кайта. Кызыклы хатирә булып, 1 ел хәрби хезмәтен үтәп, ял көннәренә кайтканда, якыннары өчен бер чемодан татлы сгущенка алып кайтуы истә калган. Ә бит ул заман бу бик авыр табылышлы дефицит товар иде. Шушы тәмле күчтәнәчләре белән ул мине, үзенең булачак тормыш иптәше Рушанияны да сыйлады. Шул чак туганнарына, якыннарына карата игътибарлы, ягымлы, йомшак күңелле булуы миңа бик ошап калды. Өстәвенә ул үз куйган максатларына ирешүчән, хезмәт сөйшән булып күренде. Армиядан кайткач, 1988 елда без гаиләбезне кырып җибәрергә карар кабул иттек. Ул чак мин үзем дә әле яңа гына югары уку йорты укып бетереп, кайтып колхозда бухгалтер буларак эшли башлаган идем. Шуңа карамастан, 2 яшь бер урында тик торырга яратмау сәбәпле, күрше Саратов өлкәсе Балаково шәһәренә күчеп китергә карар кабул иттек. Ул чак бу шәһәр нык адымнар белән үсеп килә иде. Шәһәрдә тормыш иптәшем коммуналь хуҗалыгында экскаватор йөртүче булып урнашты. Шуннан безгә яшь гаиләгә фатир да бүлеп бирделәр. Мәхәббәтебезне тагын да арттырып, гаиләдә бер артлы нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Илгиз, татлы алмабыз кызыбыз Римабыз туды. Гаилә әгъзалары арткан сайын фатирыбызны ничә тапкыр алмаштырырга туры килде. Камилга җитәкчеләре бер генә дә каршы төшмәделәр. Аның алтын куллы белгеч булу сәбәпле һәр вакыт яхшыдан яхшы фатирлар гына тәкъдим иттеләр. Өебез алдында футбол уйнау кыры урнашкан. Рәхәтләнеп балаларны ул хоккей уйнарга, чаңгыда шуарга өйрәтте. Шәһәрдә яшәүләре әйбәт булса да, барыбер безнең өчен туган якларга кайтып, әти-әни йортында ял көннәре үткәрү олы бәхет иде. Искә алып, иң матур чакларны бергә үмә йөрешүләр, сабан туйлары, бәрәңге җыю, пешән чабу вакыты, балык тоту, туганнар белән күрешеп аралашу, буларны барысын да сагынып сөйлибез. 2 балабыз да үз тырышлыгыбыз аркасында мәктәптән соң Мәскәү шәһәренең югары уку йортларына түләүсез рәвештә укырга керделәр. Илгизыбыз атом юнәлеше инженеры булып, 2012 елда киленебез Эльнара белән гаиләсен корды. Безне бәхетле итеп, оныкларыбыз Амир һәм Залинаны бүләк иттеләр. Рима аш-су технологы. 2022 елда киявебез Зульфан белән гаилә корып җибәреп, оныгыбыз Раминаны якты дөньяга тудырдылар. Балалар укуларын тәмамлап, илебез башкаласында калырга булдылар. Без дә алардан аерым яши алмыйбыз дип уйлап, 2015 елда Мәскәүгә күчеп килдек. Үз тырышлыгыбыз белән, Аллага шөкер, фатирлар кыйбат булса да, максатыбызга ирешеп, үз өебездә яшибез. Камил Балаково шәһәрендә озак еллар Балаково резина техника оешмасында хезмәт куеп, иртәрәк ялга чыкты. Шуңа карамастан барыбер дә ул тик тормый, һаман да хезмәт сөрә.
Кадерле әтием, яраткан бабакайыбыз, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Без сиңа берне генә телибез: саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Әтиебезнең туган көне без яныңда булырбыз. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куярбыз. Һәр вакытта күңелебез белән без әтиебез янәшә. Газиз кайыбыз, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сыкланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыйбыз туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Нәселне дәвам итүче һич шиксез әти кеше. Шуңадыр әти кешенең бик җаваплы өлеше. Бүген синең 60 яшең, ә син һаман яшәле. Кирәк булып, терәк булып 100гә кадәр яшәле. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора эй ише. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй кешең. Хөрмәтле Камил Мияссәрович, яраткан тормыш иптәшегез, бала аныкларыгыз йыллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Тик җитеш кенә бик күп яшенде миңа дип көенә күрмә. Үзең өчен яшәмәдең әле бер көндә. Гөрләп тора тормышыбыз бүгенге көндә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Таяныш син күңел кояшы. Бу дөньяда син үзеңне артык тоймашы. Синең кебек курку белмәс дөньяда сирәк. Үзең торыш кешелекле, акылың сирәк. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Сәләмәт бул, нык бул, бирешмә. Әфәрин, син булдырасың, син безнең терәк, син безгә кирәк. Балкып, янып, яшнәп, күкрәп яшәп күрсәт әле. Яшәрерләр күңелгеләрең. Күңелемә шундый якын нурлы йөзләрең. Бәхетле бул узак яшә, саулыгың булсын. Борчы сагыш үкенүләр үткәндә калсын. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә. Яшә әле узак еллар картаю белмә. Ялт иттереп язлар килер күрерсең менә.